Следующий кто? Район башлыгы урынбасары Петр Уразайкин җитәкчелегендәге зәй делегациясе Казанда мобилизациягә эләккән якташларыбыз белән очрашты. Егетләрнең бер өлеше Танк училищесының хәрби полигонында һәм Казан Экспо үзәгендә махсус әзерлек узалар. От всех жителей нашего муниципального района я передаю вам пламенный привет. Вот. Мы привезли вам небольшие подарки. Сейчас вы получите. Егетләргә генераторлар, бензопычкылар, көрәк, балта кебек эш кораллары алып килделәр. Шулай ук җылы киемнәр, азык-төлек җыелмасы тапшыралар. Хәрбиләрнең кәефләре яхшы, барысы да сугышчан рухта. Хочу передать своим землякам большое спасибо за эту поддержку, которую мы очень ценим. Что еще сказать? Мы вас очень всех любим, уважаем, так что большое вам спасибо, что не забывайте про нас. Так что все будет хорошо. Хотим сказать благодарность нашему муниципальному району и всем жителям города Заинска, те, кто нам помогает, в нас верит. Мы все за вас. И бабушке спасибо за варежки. Гуманитар ярдәм район халкыннан, хакимияттән, зәйнең оешма предприятиеләреннән һәм эшмәкәрләрдән дә җибәрелгән иде. Приветствую вас от имени главы Заинского муниципального района Газиф Галеевича Каримова, от всех жителей. Казан Экспо үзәгендә дә зәй делегациясен көтеп алганнар. Районнан алып килгән кирәк яракларны тапшырганнан соң Петр Сергеевич аларның сорау гызырларын, мөрәҗәгатьләрен тыңлады. Егетләр исә якташларына кайнар сәламнарын һәм рәхмәт сүзләрен җиткерделәр. Адилә Бирханова, Дин Сипатов, Зәй хәбәрләре.